Сәлам, иптәшләр, сезнең белән мин, Фаил Баязитов. Юк, юк, бу Биләр түгел. Әлегә беләсезме? Безнең бит инде төп караучыларыбыз, Җанлы Сәләтнең караучылары, алар инде шәһәрдә һәм инде менә нәкъ менә шушы шәһәрдәге кешеләрдән сорыйсы килгән идек. Җанлы Сәләтнең киләсе алып баручысы кем була микән? Алар гомумән беләләр микән? Ул хакта исәнмесез. Җанлы Сәләт, Җанлы Сәләтнең кем була икән? Кем алып баручысы була Җанлы Сәләтнең? Ой, не знаю. Кызык сорау, әйме? Рамил Шәрәфиев алып барган иде берсен. Берсен Рамил Закиров алып барган иде. Берсендә кемне чакырырлар икән? Ну, таныш, неге бик таныш артистларны чакырырлар инде, аны белеп булмый. Гафу итегез, туктагыз әле. Мин эшкә. Бер генә сорау, 5 кенә секунд. Менә халык бит инде сорый бездән, кызыксына, кем соң дип инде, ничек дип инде без инде үзебез дә караучылар да шулай дип әйтер. Әйе, әйе диярләр. Ә сез менә ничек шуңа карый да уйлаганда. Ә аннары соң инде менә бүтәнчәрәк булса, ул ничегрәк булыр иде алайса? Кайсы яктан гына килсәң дә, әйме, ул бик мөһим, аны төгәл аңларга кирәк. Ләкин сез бу юнәлештә бит инде специалист, белгеч, әйме, һәм сезнең фикерегез миңа бик мөһим, бик мөһим. Чөнки безнең эфир башлана. Мин алып баручы Җанлы Сәләтнең. Нинди соравың бар иде? Сораулар юк. Димәк, сез алып баручы булгач, Җанлы Сәләт, туры эфир, без башлыйбыз. Дөрестән дә без башлыйбыз. Сәлам, сәлам, сәләтлеләр һәм инде эфирда җанлы сәләт чыгарылышы. Һәм мин алып баручы Рәдиф Әхмәдиев сезне күрергә бик шатмын. Барыгызга да кайнар сәламнәр сиңа, сиңа, сиңа сәм һәм аеруча сиңа. Менә дөресен генә әйткәндә шундый сагындым. Бер ел вакытта үтеп китте һәм мин кабаттан Биләрдә. Биләрдә генә түгел, менә бу чатырда э, сезнең белән э, үзем генә түгел, монда әле тагын бар безнең э, сәл кешеләребез, әйдәманнарыбыз, алар Монда булса бераз шаулап алса да була. Әйдәгез әле. Рәхмәт, егетләр, кызлар. Алар һәрвакытта да безгә шулай ярдәмгә киләләр. Һәм инде хөрмәтле безнең э, тамашачыларыбыз. Без инде башлап җибәрәбез бүгенге чыгарылышны һәм әйтеп китергә кирәк, э, безнең э, форум ул да булса медиа э, Биләр форум сменасы социаль медиа ресурслар белән эшләү өчен кирәкле булган актуаль инструментларга багышланган смена. Әйтеп китәргә кирәк, иҗади лабораторияләр форматында узачак сменада катнашучылар медиа дөньясы белән танышып, алган белемнәрен һәм күнекмәләрен гамәлдә сынап карый алачак. Эш исә 6 юнәл, хәтта минем бармакларым да җитмәячәк монда күрсәтергә 6, 6 юнәлештә барыла. Фото һәм видеопродакшн, социаль челтәрләрне алып бару, телевизион журналистика, блогинг һәм подкастлар. Менә дөресен генә әйткәндә, болар барысы да була алмас иде, әгәр дә безнең булмаса партнерларыбыз. Дуслар булганга күрә, безгә дә күңеллерәк һәм җиңелрәк. Менә игътибар итсәгез, менә монда э, күрсәтелгән. Әйдәгез әле танышып алыйк безнең партнерларыбыз белән. Алдынгылар хәрәкәте Рәсәй балалар һәм яшьләр хәрәкәте. Шаян ТВ телеканалы, Яшьләр академиясе дипломатиясе, Татар радиосы, сезнең яраткан радиоларыгызның берсе, Созвездие йолдызлык фестивале, Таттелеком операторы, Казан милли тикшеренү технология университеты, алгоритмика мәктәбе, Мәскәү политехник университеты һәм э, менә күргәнегезчә минем э, футболка шулай ук инде Сәләт Сторныкы. Безнең партнерларыбызның тагын берсе, ул да булса Сәләт Стор кибете. Хәзер, егетләр, кызлар, әйдәгез безнең партнерларыбызга Кул чабып алабыз. Рәхмәт сезгә бик зур. Инде дөресен генә әйткәндә, э, форумның 5 көне э, тәмамланып бара. Э, һәм нинди кызыклы яңалыклар, нинди кызыклы хәлләр булды микән? Бу үзенә күрә бер теге гайбәт рубрикасы сыман тоела. Алай да бу инде гайбәт түгел, бу бары тик яңалыклар һәм фактлар. Әйдәгез, танышып алабыз. Нинди кызыклы яңалыклар бар микән хәзерге көндә? Менә Э, кемнәр күзәтеп бара безнең җанлы сәләт чыгарылышларын, сез инде белергә тиешсез. Э, безнең инде бар аерым э, шундый тамашачылар, алар Безнең Сәләттәге, Биләрдәге агачлар турында бик тә борчылалар. Аларның тормышы ничек микән? Чөнки без бер чыгарылышта әйтеп калган идек, аларны кортлар ашаган иде дип. Алай да ашап бетермәгән. Һәм инде ул агачлар әле тагын менә хәзер үзенә күрә бер яңарыш алдылар һәм бераз менә күргәнегезчә шушы фотосурәттә тагы да яшелләнеп киттеләр. Үзенә күрә хәзер менә шушы матур фотосурәттә бик матур күк төсләре, болытлар һәм инде ямь яшел агачлар. Әфәрин, агачлар яши һәм инде Биләр җирлеге уянып килә. Яшеллек һәм җәй, җәй дәвам итә. Киләсе яңалык ул да булса бик тә кызыклы. Моны рекордлар рәтенә кертергә була. Бездә егетләр, кызлар бар микән менә шундый рекордлар китабы, белмисезме? Сәләт рекордлары дип аталган. Бәлкем, Киләчәктә булачак. Киләчәктә булачак. Ышанып калабыз. Әгәр дә ул булдырылса, монда беренче рекордны кертергә мөмкин. Һәм нәкъ менә шул хакта безнең инде киләсе яңалык. Ул да булса, кичә бер кич эчендә узган кич, кичке чаралар арасында хәтта 12 кичке чара үткәрелде. Ягъни бер кичә дәвамында шушы кичке чаралар арасында 12-се дә үткәрелде. Игътибар итсәгез, анда күпме эмоция, күпме хисләр һәм алар барысы да хәтта инде фотосурәтләрдә күргәнегезчә сезгә дә инде күренеп тора. Әйтергә кирәк, бу ничек шулай килеп чыкты. Һәрбер бала инде үзләренең чатырларында аланнар белән бергәлектә төрледән-төрле кичке чараларны уздыралар һәм инде монда 12, миңа калса, бу әле максималь рекорд саны, монардан да уздырганнары юк иде. Кем белгән, әле Сәләт тагы да форумнар киңәя, масштаблы була һәм инде бәлкем 15-кә дә җитербез. Алла насыйп итсә. Бик әйбәт рекордларның берсе. Э, Биләрдә яңа сәхнә төзиләр дип ишеткән идек. Э, алай да соңгы арада менә э, игътибар иткән булсагыз, Сәләттә инде Сәләт сәхнәсендә түшәм юк дигәндәй. Алай да соңгы арада менә игътибар итик шушы фотосурәткә. Бу берничек тә комачау итми, үзеңнең сәләтеңне күрсәтергә, җырлар һәм инде чыгыш ясарга, чөнки һава торышы алмашынып торса да, вакытында яңгыр сипкәләп китсә дә дигәндәй, алай да комачау итми. Һәм инде яңарыш килеп җитә, әле сәхнә тагы да тулыланып китер. Сәләтлеләр белән генә түгел, ә инде тагын өстәмә конструкция белән. Менә шундый яңалыклар бездә инде бишенче көн дәвам итә һәм инде яңалыклар артканнан арта бара. Киләсе чыгарышларда әле тагын күзәтеп барырсыз. Ә без инде игътибар итсәгез, менә шушы безнең инде заставка дигән, дөресрәге, иң баштан Фаил барлыкка килгән иде. Фаил безнең инде бик кызыклы шәхесләрнең берсе. Нәрсәсе белән ул кызык дисезме? Аның менә монда бик кызыклы миңе дә бар. Аңа да карамастан, ул әле бик күп сораулар бирә. Мин бүген аның белән машинада килдем. Ул миңа 77 төрле сорау бирде. Моны ничегрәк әйтергә мөмкин? Әйтергә мөмкин бары тик сәхифә сораштыргалаштыргалау. Әйдәгез әле игътибар белән карап алыйк, нәрсә турында сораштыргалады микән Фаил дустыбыз? Иптәшләр, сәлам! Эфирда сораштыргалаштыргалау рубрикасы һәм аның алып баручысы мин Фаил Баязитов. Без медиа форумда һәм инде әйдәгез әле Сораштыргалаштыргалыйк. Исәнмесез! Нәрсә, нәрсә бара монда? Боча уены. Нинди? Боча. Бочка. Боча. Бутый. Кайда кадәр бәрә кирәк? Менә мин шар бәрәм. Шуның Ай, янын... Сезнеке бит агач, минеке тимер. Боча. Боча ул бит эт. Боча юк, ул эт түгел, ул уен шундый. Ничегрәк уйныйлар? Иң якын туп кемнеке була, шул җиңә. Менә Әйдә. карагыз. Аның янына якын бәреп карагыз менә. Күрәсезме аны? Аны шундый тупларны кечкенә авырларны. Эткә аталар да, боча Әйе, килә. Әйе. Димәк, боча эт. Юк, боча эт түгел, ул уен. Чык. Вот. Все, команда чемпион! Җанлы сәләт! Эт. Уен. Чык эт. Уен. Эт. Уен. Л эт. Юк, уен. Әйдә мин менә моннан карыйм. Хоп, алда, гөл, хей. Шәп булдымы? Вот. Ничек хәлләр? Шәп. Без концертка җыр әзерлибез. Шәп булачак. Иртәгә әзер була. Иртәгә күрәчәкбез. Монда вообще күңелле әйбергә эләктек бугай без. Теге егет велосипедта әйләндерә педальләрне, ул нәрсә эшли ул? Крышкаларны Ваклый. Ваклый, әйе. Әйдә. Поехали. Алга. Ә, артка, артка. Аны эләктерде. Әйдә, артка, әйе. Ой, әйбәт әйләндерә бу. Әйе. Моннан фарш та чыгарып була, димәк. Да, шул стружкаларда менә якынрак килсәгез, менә мондый О, да, менә мондый экосалат дигән әйберләр чыга шушыңардан. Молодцы. Афәрин. Менә Айдаманнар вообще топ. Лайк аларга бик зур. Менә ул башында синең ул кепкамы, шапкамы? Күп кеше дә күрәме аны, бетермәм шуны. Мин исемен оныттым, аны дип аталганын. Башлык. Медиафорумда миңа инде менә журналистика белән шөгыльләнә торган кызларның интервьюлары ошый инде. О, Назилә, сәлам! Ничек хәлләрең? Әйбәт. Син хәтерлисеңме, мин синең белән таныш? Әйе. Беләсеңме? Әйе. Хәтерлисеңме син кайда танышканны? У меня просто на футболке написано. Сәлам, егетләр. Карагыз әле, шундый сорау, менә бит инде гадәттә ракушка эченнән диңгез тавышы ишетелә диләр, әйме? Әйе. Менә болар эченнән нинди тавыш ишетелә? Хәерле көн, сәлам тагын. Менә шундый сораштыргалаштыргалау, менә шушындый форум, менә шушындый кәеф бездә, дуслар. Рәдиф, сүз сиңа. Фаил, рәхмәт бик зур, искиткеч матур әңгәмә өчен. Ә без дәвам итәбез, хөрмәтле кунаклар. Бүген бездә сәләтле иң якын кунакларыбызның берсе дип әйтергә дә мөмкин, чөнки алар инде беренче көн генә түгел, алар бүген икәү һәм без аларны хәзер сезнең белән таныштырабыз. Әйдәгез әле. Менә моны укып алырга кирәк булачак, чөнки монда алар буенча шундый зур текст язылган. Импровизация актеры, фристайлер, комедиант, автор, импровизация һәм фристайл буенча педагог, проектта нигез салучы һәм инде артист, Ютубтагы Слушай отсюда музыкаль комедиясе алып баручы Илья Шалашов. Кул чабуларыгыз. Илья, это супер. Хәтта телем арыды. Ты, наверное, не понял, о чем я говорил, но, но слово мне очень понравилось. Слово импровизация, да. Актеры и комедиант, фристайлер — это исконно татарские слова. Да. Да. Я ну вообще только за. А какие еще татарские слова ты знаешь? Исәнмесез. Рәхим итегез. Добро пожаловать в Татарстан. Вот. Рәхмәт сезгә бик зур. Ну и, конечно, дорогие друзья, давайте познакомимся с еще одним прекрасным гостем. Black Star релиз-менеджера, артист Анна экс-менеджера, музыкаль-продюсер, импровизацион комедия шоуның пиар-менеджера Настя Белых. Рәхмәт. Вас я очень прям так прекрасным образом представил. Мне Вообще. кажется, вы многогранные люди. 100%. Я даже не знаю, с чего начинать, потому что то, о чем мы с вами говорили, и импровизация, и комедия, это все практически в сфере юмора. Все так и Конкретно, есть. Илья, вот чем ты занимаешься на данный момент? И в проектах Салят, как я понимаю, ты выступаешь как спикер. Да, да. Здесь выступаю как спикер. Я рассказываю про импровизацию, про длинную форму импровизации, вообще в целом про жанры, какие бывают виды импровизации, и про нашу философию. Философию нашей команды, команды Просека Шоу. Мы вычленили для себя 5 правил импровизации, которые помогают импровизатору и в сцене, и в целом любому человеку в жизни. Мы можем о них чуть подробнее попозже поговорить. Вот. А в целом, да, я занимаюсь длинной формой импровизации. Мы играем спектакли импровизационные. К нам приходит кто-то известный человек. Например? Например, ну, Мигель, Тарзан. Там, Абдельфат Сафин, Салават. Например, вот, Салават приходил. Вы знаете Салавата? Нет, не знаю, просто подыграл. Импровизация. Вот, да, это первое правило есть такое. Вот, и приходит, рассказывает нам историю, и мы сходу играем часовой спектакль. Мы вот с моим напарником Колей Тисенко, и у нас есть музыкант, тоже музыкальный импровизатор Карим Харламов. Вот мы втроем на сцене Музыка, и мы вдвоем. Мы играем вдвоем, играем за несколько там десятков персонажей, типа вот в одном. А. Да, то есть там. Круто, круто. Действие происходит на одной площадке, зрители, вы и импровизация. Да, ну и звездный гость. И звездный гость. Звездный гость ничего не знает. Или есть какое-то определенное задание, Ну, которое вы ему заранее вначале говорите? просто наш директор с ним договаривается о том, чтобы он придумал какую-то историю, ну, не придумал, а подготовил какую-то историю своей жизни, которую он приносит. Это не обязательно смешная история, даже лучше, если она будет не смешная, а обычная бытовая история. И мы не точь-в-точь ее играем, мы делаем альтернативную версию этой истории, просто на нее опираясь. Круто, круто. Настя, с вами Да. тоже хотелось бы услышать, по крайней мере, ваш голос. Чем именно вы занимаетесь? Как я понимаю, вы тоже недалеки от юмора. И вопрос, наверное, больше такой: тяжело ли общаться с людьми, у которых прекрасное чувство юмора? Очень. Я бы сказал, даже не то, что прекрасное, а есть же еще черный юмор. Поэтому как вы относитесь к этому и не тяжело ли в этой команде? Нет, в этой команде... Илья Какой послушает классный сейчас, вопрос, я да. хоть пойму, чем она у нас занимается. Ну, во-первых, я пиар-менеджер, и я с юмором до этого не дружила. Я была больше таким очень структурным человеком. И попала в команду Просека, потому что там классно. И тут все поменялось. И тут все поменялось. Во-первых, ребята всегда создают мега friendly атмосферу. И на своих мастер-классах по импровизации, и на спектаклях, и в целом, когда ты находишься рядом с людьми, ты понимаешь, что от них прям позитивный вайб. Ты понимаешь, что да, они классно шутят, и у тебя сначала есть такое, что ты думаешь, сейчас я буду накидывать шутки, и посмотрим, как оно будет, какая реакция будет, обратная связь. Потом ты привыкаешь, потом у тебя период, когда ты просто молчишь и думаешь, да, лучше я вообще не буду говорить, потому что тут такие... Не говорить, а шутить. Лучше я не буду шутить, куда? А потом ты раскрываешься также в команде с ребятами, они как раз-таки благодаря этой атмосфере friendly помогают тебе влиться, интегрироваться в команду. И уже ты и шутишь, поэтому это все равно процесс, который ты проходишь поэтапно, как и любой другой процесс То есть разные вливания в стадии вы команду. уже прошли. Да, да, От да. стадии Сейчас не уже принятие. Всё, Да, да, да. это самое главное. Ну и, ребята, у нас сразу скажу, есть немного провокационные вопросы. Да. И первый вопрос. Сколько ныне зарабатывает комедиан, человек, который представляет сферу юмора? Конкретно вот, можно ли на этом заработать? Я скажу так. Раньше я вел мероприятия довольно долго. Тамадил. Тамадил всячески. И довольно сложно было оттуда уходить, потому что это, как говорят у нас в Москве, easy money. Ну да, Вот. согласен. Воронка, которая затягивает. Воронка, которая затягивает. И был определенный период, когда ты от этого уходишь. Ну, то есть мы отдали предпочтение импровизационной комедии, и был период, когда было тяжело. Сейчас оно как-то все восстанавливается, и концерты, и билеты, и выступления разные там Илья, на как я компах. понимаю, вы всячески оттягиваете вот именно момент, когда вы назовете цифру. Цифру... Илья, сколько? Ну как вы, что вы тоже, ну хлебушек там с маслицем едим. Хватает. Едим. Отлично. Да. Но сейчас, да, хорошо все пошло, тьфу-тьфу-тьфу, все классно, стабилизировалось. Самое главное. Но и, по крайней мере, я думаю, ребятам будет интересно узнать, какие именно плюсы именно в вашей нише. Вот, Плюсы нашей ниши? Это актуально сейчас? Это более чем актуально, это супер свежий формат, потому что в России практически этого нету. Есть вот по пальцам пересчитать команд, которые этим занимаются сейчас, и мы условно стоим в локомотиве этого движения, импровизации длинной формы, потому что короткие, батловые уже немножко познакомились люди, Ну да, и с ней уже, телевизионным да, да, материалом. да, уже немножко ей насытились, а это такой новый формат, который мы будем стараться продвигать в массы. Это наша большая миссия — познакомить как можно больше людей вообще с жанром импровизации длинной формы, внедрить правила, которые смогут сделать лучше этот мир, в принципе. Ну и было бы, наверное, круто, если вот как раз-таки вы сказали, то, что вы как раз-таки являетесь тем самым локомотивом, который пробивает дорогу для молодежи. По мне, так это очень прекрасно. И, Настя, вам только последний вопрос. Знаете ли вы какие-нибудь татарские слова? Вот что успели заметить? Какой-нибудь? Здесь в Солете очень много фраз и интересных высказываний. Первое слово — это солет. Солет. Это талант. Мы останавливались возле Дома талантов. Да. Я не знаю, насколько это татарское слово, но чак-чак. Ну Эчпочмак. Это очень Я вкусные очень хочу слова. эчпочмак. Мы прямо сейчас поедем и обязательно его купим. То есть вы по блюдам знаете татарские? По блюдам, да. Хотя я все детство жила в татарском дворе, я только сейчас вспомнила. Реально? Да, у меня напротив были все татары, Там а все наш ходили дом в был национальных костюмах, и вы никогда не замечали этого. Вообще, я вот так ходила, Все только с сейчас чепчиком. приехала. Доброе утро. Щак-щак. Отлично. Вот. Ну что, было приятно пообщаться с вами. Вы очень безумно Спасибо, талантливы, и взаимно. это чувствуется даже через вашу речь. И желаем вам только успехов. Бары тик алга һәм инде, әлбәттә, без әле безнең хөрмәтле кунакларыбыз белән шушы интервьюны дәвам итербез. Әмма дә ләкин инде шул диванда гына камераларны сүндергәчтен. Сезгә бары тик әйбәт уңышлар, җиңел көннәр и рад знакомству с вами. Взаимно. Только вперед. Рад Спасибо вам знакомству. огромное. Спасибо вам. Спасибо, ребята. Спасибо, что Барыбыз позвали. әйдәгез катырак кул чабып алыйк әле. Это все вам. Спасибо. Спасибо. Рәхмәт бик зур, дөрестән дә бик күңелле әңгәмә килеп чыкты һәм инде файдалы булгандыр дип ышанып калабыз. Аеруча игътибар итәргә кирәк, безнең инде төрледән-төрле социаль челтәрләрдә чыгышыбыз бара һәм без кайвакытны сирәк кенә булса да барлап алабыз сезнең фикерләрегезне. Нинди генә комментарийлар калдыралар микән безнең тамашачыларыбыз? Әйдәгез карап алыйк, нәрсә язалар микән. Иң беренчедән, монда инде шатлыклы һәм инде тантаналы хатлар килә дип әйтергә дә була, комментарийлар язылган YouTube'та. Ура! Медиа Биләр форум бик көттек дип сагынганнар, хәтта инде үзләренең смайликларын, эмодзиларын монда инде төзеп-төзеп киткәннәр. Рәдиф абый, ничек кәефләр? Сәләттә бу сорауга җавап һәрвакытта да бер, һәм инде сез ул җавапны үзегез дә беләсез. Шулай ук язылган Фаил абый топ. Менә Фаил абыйга мин аерым кул чабырга да риза. Егетләр, әйдәгез әле. Ни өчен Фаил абыйны мактап аласы килә? Чөнки дөрестән дә без алып баручылар алышынабыз. Ә Фаил абый, аңлавымча, ул алыштыргысыз. Әйе, ул һәрвакытта да эшли, һәрвакытта да балалар белән, һәрвакытта да чыгып китә һәм инде кызыклы сюжетларны сезнең өчен әзерли. Рәхмәт сиңа, Фаил абый. Туган көнең белән дип әйтәсе килә. Фаил абый безне ишетә. Ул монда шулай ук инде без аңа рәхмәт сүзләрен җиткерәбез. Фаил абый гына түгел, әле монда дөрестән дә медиа үзәктә бик күп сәләтле, талантлы кешеләребез бар, егетләребез, кызларыбыз. Алар шулай ук сезне ишетеп тора. Ә без дәвам итәбез. Нинди шәп кунаклар дигән хат килде. Сез әлбәттә инде әле генә әңгәмәдән чыгып шундый фикергә килгәнсездер. Әле тагы да кызыклы кунаклар сезне көтәчәк. Дәвам итәбез. Так. Нинди шәп Рәдиф абый ди. Рәхмәт бик зур. Мин сагынып килдем шушы матур проектны, ягъни инде җанлы сәләтне һәм шушы проектта катнашуыма бик шатмын. Шулай ук әйтеп китәргә кирәк, монда ут җибәрәләр. Утларның саны монда артканнан арта бара. Кыскасы, рәхмәт бик зур тыңлап, карап утырганыгыз өчен. Ә инде без дәвам итәбез. Сәләтнең ел саен белгәнебезчә бар бит инде үзенең биюе һәм җыры. Безнең менә инде медиа үзәктән махсус шундый видео булачак хәзер. Ул видеода сез сәлкешләрне дә күрә аласыз. Торып басып үзегез дә бии аласыз. Әйдәгез әле игътибар итик, махсус иҗади ролик, ул да булса медиа үзәктән. Җил искәндә әллә кайдан көйләп төшәр искә бәлки җәйге бу әкияти хисләр. Бел әле рәхәт чакларың шактый, иң биек ноктасы ләззәтнең ул син һәм җәй вакыты. Тап бәхетеңне, күңелдә бар ул, тап бәхетеңне. Әйтерсең давыл, тап бәхетеңне. Сине илтә юл, тап бәхетеңне. Бар ул, тап бәхетеңне. Син тап бәхетеңне. Күңелеңдә бар ул, бары тап бәхетеңне. Син тап бәхетеңне. Күңелеңдә бар ул, бары тап бәхетеңне. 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 бар ул Әйтерсең давыл Сине илтә юл Бар ул тап бәхетеңне Син тап бәхетеңне Күңелеңдә бар ул бары тап бәхетеңне Син тап бәхетеңне Күңелеңдә бар ул. Рәхмәт, бик шәп килеп чыкты. Ә хәзер инде без үзебезнең эфирыбызны дәвам итәбез. Беләсезме, мин әле менә күптән түгел Сәләт мохитендә бер бик кызыклы урынга кереп чыктым әле, ул да булса Шәрык клубына. Казанда урнашкан бик матур комплексның бер өлеше хәзер Биләрдә. Димәк, инде без Бүгенге мизгелләрдә Биләр җирлегендә шушы бик матур һәм инде киң э, театр дөньясына сәяхәт итә алабыз һәм шунда кереп чыга алабыз. Ә инде бу сәяхәтне без әлбәттә башлыйсыбыз килә безнең э, бик әйбәт кунагыбыз, ул да булса э, Шәрык клубы интерактив мультимедиа комплексы хезмәткәре Гөлдәния апа Зиннатова белән. Ул безгә кунакка керде, димәк бездә рубрика сәхифә кызыклы, ул да булса керде чыкты дип атала. Гөлдәния апасы, исәннәрмесез? Ничек хәлләрегез үзегезнең? Рәхмәт, барысы да яхшы, рәхмәт. Сезне бик күрергә бик шатмын. Сез менә мин инде хәтта үзем дә театр кешесен күз алдыма китергәчтен, шундый бер зәвыклы, тыныч кына матур сүз белән сөйләп торучы Гөлдәния апа сине күз алдыма китерәм бит. Рәхмәт. Алай да әйтеп кит әле, менә Сәләттә, Биләрдә быел инде син нинди эшчәнлек белән шөгыльләнәсең? Чөнки менә бу диванда гадәттә бездә утыра белгечләр һәм инде алар гадәттә ниндидер сәләтле кешеләрдә сәләт сәләт үстерү яисә нәрсәгәдер өйрәтү, белгеч буларак нәрсәдер аңлату белән шөгыльләнә. Менә шәхсән сез ни белән шөгыльләнәсез Сәләттә? Мин Сәләткә Шәрык клубына алып килдем. Э, ул инде интерактив мультимедиа комплексы дип санала, сез аны әйтеп киткән идегез. Һәм инде э, көн саен мин э, безнең укучыларыбызны, кунакларыбызны татар театры тарихы белән, шулай ук Шәрык клубы тарихы белән таныштырам. Шәрык клубы инде ул тарихи бина, нәкъ менә 20 гасыр башында татар яшьләре татарларда сәнгать милләт, милләтебезнең сәнгате үссен диеп, шунда җыелышканнар, аралашканнар. Ә бүгенге көндә инде без яңа компьютер технологияләр аша э, кешеләрне, килгән кунакларыбызны татар театры тарихы белән таныштырабыз. Шәп, шәп, бу заманча да. Менә әле бит э, искә төшерсәгез, э, мин инде шәхсән үзем белеп торам, ул да булса менә Шәрык клубына, татар иҗтимагый үзәкләренә заманында танылган шагыйрьләр, мәсәлән, Габдулла Тукай, Дәрдмәндләр йөргән. Ә инде хәзер бүгенге көннәрдә заман кешесе, яшьләр таныша алалар театр белән, таныша алалар татар мохите белән, мәдәнияте белән нәкъ менә шушы интерактив ысуллар белән. Менә интерактив дигән сүз һәрвакытта да ничектер теге каядыр ниндидер технологияләргә алып керә. Менә шәхсән әгәр дә мин килеп эләгәм икән Шәрык клубына, Нәрсә күрәчәкмен мин анда? Һәм инде сәләтле балалар нәрсә күрәчәкләр? Менә монда Биләрдә. Нәрсәсе белән аерылып тора Казандагы шушы э, үзәк э, Биләрдәге? Ул инде теге демо рәвешендәме? Әйе, әйе, безнең инде э, Шәрык клубының үзендә Казанда экспозицияләребез бик күп. Әмма дә ләкин монда без ике экспозициябезне алып килдек. Берсендә аның шәх, э, спектакльнең э, геройлары белән фотосурәткә төшеп була. Һәм инде QR код аша аны үзегезнең телефоныгызга кертә аласыз. Ә икенчесе тылсымлы карточкалар. Менә аларның нәрсә икәнен менә белер өчен 8 шатерда мин сезне барыгызны да кунакта көтеп калам. Гөлдәния апа, сез шундый интрига белән хәзер әйттегез. Әйе, дөрестән дә теге э, җәлеп итә беләсез икән. Менә театр дигәндә, театр турында һәрвакытта да э, төрледән-төрле фикерләр бар бит инде. Кемдер әйтә, э, татар театры гомумән алганда бүгенгесе көндә ниндидер бер формада, ниндидер бер дәрәҗәдә тора, чөнки менә инде бик күп фестивальләр, театр фестивальләре үтә һәм инде гадәттә милли театрлар алар инде үзләренең көчләрен сынаша ала, мәсәлән, шул ук Нәүрүз фестивалендә һәм калганнарында. Менә бүгенгесе көндә театр ни хәлдә, беренчедән. Икенчедән, үзебезнең милли татар театры ни хәлдә? Шулай дип әйтә алам. Гомумән, татар театрында гына түгел, бөтен илләрдә дә театрның хәзер формасына күбрәк игътибар бирәләр. Ул инде бер, бер карасаң, мин инде хәзерге вакытта теге белгеч кебек түгел, ә үз күзлегемнән театр сөюче, театр белән мавыгып эшләп йөрүче кеше буларак кына әйтә алам. Миңа калса, хәзер менә шул формаларны эзләп, ниндидер җан дигән э, нәрс, э, хисне бетерделәр. Әйтик, минем өчен гел беренче урында сәхнәдә ул актер булырга тиеш, гомумән, чөнки без актер аша геройларыбызны күрәбез, димме, аларның характерларын, аларның үсешләрен, аларның кайгыларын күзәтергә тиешбез. Һәм инде сәнгатьнең, шулай ук театрның иң мөһим эше бит инде ул кешенең э, шул әсәрне күреп, ниндидер начар якларыңны үзеңнән теге кырыйдан карап торып, э, төзәтү дип әйтик. Булырга мөмкин, еш кына була, менә мин үземдә дә. Пафосно бәлки яңгырыйдыр, ну менә ничек теге тоям шулай. Кемдер үзен э, тоя, үзен күрә, ә кемдер инде уртаклаша инде. Гомумән сәнгать бит инде ул кешене яхшылыкка, теге Тукай әйтмешли, яктылыкка, нурга илтергә тиеш. Әйе, әлбәттә, шулай. Э, татар театры Аллага шөкер, безнең бит инде э, яшь э, өлкән режиссерларыбыз да сау сәламәт дип әйтик, алар үзләре эшләп килә. Фәрит абый Бикчәнтаев. Әйе, Фәрит абый. Хәзер яшьләр дә бар, Илгиз Зәйниев мәсәлән. Илгиз абый ул кадәр үк яшь түгел инде, яшь дип менә әйтә алам Айдар Җаббаровны. Ул инде искиткеч режиссер, аның нечкәлеге, э, тамашачылар әле аның спектаклен карарга өлгермәсәгез, рәхим итегез. Камал театры бу елны сезонын август аенда ачып җибәрә, 18 август. Әйе. Артистларыбызны нишләптер ял иттермиләр. Көтеп калабыз. Көтеп калабыз. Театрдан ерак булмагыз. Ә менә премьералар бар. Менә мин э, кичә генә э, Галиәсгар Камал э, театры кырыеннан үтеп барганда шундый бер фикергә килдем. Мин анда күрдем, матур иттереп реклама постерлары һәм инде анда язылган, мәсәлән, шул ук Зәңгәр шәл, мәсәлән, әйме? Мин андый язмаларны күргән идем 10 ел элек тә, 15 ел элек тә. Театр искерәме? Һәм бармы премьералар яңарып торамы? Ниндидер яңа сулыш керәме, юкмы? Ну, Зәңгәр шәлгә килгәндә әйтеп китәсем Бу классика инде. Ул классикадан тыш, ул бит бренд кебек бара Камал театрының. Һәрбер сезон ел саен Камал театры нәкъ менә Зәңгәр шәл белән сезонын ача һәм яба. Һәм бу инде традициягә кереп барган, кер, кергән хәл дип әйтик. Шуңа күрә ә яңа спектакльләр чыгып тора. Әйе, әйтик, август аенда, август ахырында Илгиз абый Зәйниевның Сицетуй пьесасы буенча Айдар Җаббаров спектакль куя. Аңа инде күптәннән әзерләнү башланды. Бик кызыклы булачак. Әле үземнең күргәнем юк, но менә репетицияләр вакытында артистларның костюмнарын э, киеп йөргән чакларын күрдем. Мин бер сорауны бирер алдыннан менә игътибар иттем, хәзер инде менә безнең чатырга яңгыр тамчыларының тавышы ишетелә башлады. Э, яңгыр ул бәрәкәт. Э, димәк, инде менә нәрсәгә игътибар итәсем килде. Менә бүгенгесе көнне бар бит инде танылган безнең актерларыбыз. Без аларны исемләп тә беләбез, аларны барчасы да э, белә. Әмма дә ләкин яшь э, артистлар, менә бу буын алышынуы барамы, юкмы? Бүгенге көндә яшь артистлар барлыкка киләме, алар таныла аламы? Беренчедән. Икенчедән, кызыксыну яшьләр ягыннан бармы? Ә, театрга йөрүне әйтүегезме? Э, Или юк, уйнавымы? Уйнау, кызыксыну менә. Яшь артистлар. Безнең әлбәттә Камал театрының яшь артистлары бар, Аллаһ шөкер, менә э, Фәрит абыйның э, әле яңа тагын бер буыны үсеп килә ул театр училищесында. Һәм шулай ук сүз уңаеннан әйтеп китәсем килә, безнең Шәре клубында да Камал театры артистлары режиссерлар тарафыннан артистлар белән спектакльләр куела. Һәм инде анда күп очракта яшь артистлар уйный. Әйтик, безнең инде бу көннәргә кадәр Шәре клубының үзенең йолдызы барлыкка килде. Так, кем икән ул? Менә исеме Рәдиф. Мин түгел. Юк, сез түгел. Мин түгел. Мин Камал театрында уйнамыйм әлегә. Э, менә гафу итегез, э, борчылуданмы, каушауданмы фамилиясен Без әле искә төшерәбез. Ул яңгырдандыр инде. Менә теге яңгыр шабыр-шабыр уйнап тора. Э, үзенә күрә бер әле тегендер романтик. Менә мин театр турында сөйләшүне һәрвакытта да яисә ул теге камин, ниндидер учак буенда, сәләттә кебек палатка, учак һәм гитара, менә шундый темалар өчен бик әйбәт урын. Һәм инде яңгырның да булуы урынлы. Кызыксыну дигән сүздән әйдәгез дәвам итик. Менә кызыксыну артистлар ягыннан, ягъни инде яшь актерлар ягыннан театрга тартылу бар. Әлбәттә. Тамашачының тартылуы бармы? Театрга йөриләрме бүгенге көндә? Йөриләр. Кайбер вакытта билетлар да калмый. Йөри, әлбәттә, йөриләр. Э, Шәрык клубында да шулай ук. Мин инде һаман сүземне Шәрык клубына борам. Безнең дә спектакльләр бара. Әйтик, э, бик кызыклы спектакльбез Фәрит абый Рафкатович Бикчәнтаев куйды. Ул инде беренче татар пьесасы буенча э, куелган спектакль 1887 елда. Беренче театр? Юк, Бичара кыз. Беренче театр аныкы. Менә мин хәзер стереотипларым белән хәзер ялгыштым. Әйе, һәм инде ул спектакльнең нечкәлеге шунда, егетләр кызларны уйный, кызлар егетләрне уйный, һәм артистлар 20 гасыр башындагы артистларны күрсәтергә тырышалар. Бу бик үзенчәлекле, бик кызык. Бу дөрестән дә бик эксперименталь спектакльләрнең берсе. Сәнгать бит инде ул э, Шундый җир, беләсезме, теге, мин әле актер булырга телим дигәч, дә әле сине э, сәхнә үз итмәскә дә мөмкин. Шуңа күрә күңелеңдә бар икән, теләгеңдә бар икән, ул бик зур хезмәт. Аны аңламаган кеше генә әйтә ала, сәхнәгә чык та җырладың, биедең, нәрсәсе бар инде аның дип. Димәк, э, әйтергә мөмкин, җиңел эш түгел, актерлык э, хезмәте бик тә авыр. Күңелең дә яна һәм инде аның белән янып, яратып яшәргә кирәк. Миңа калса, һәрбер э, хезмәттә дә шулай булырга тиеш. Рәхмәт сезгә бик зур, искиткеч матур. Гөлдәния апасы, сезгә бик зур рәхмәт. Сөйләшү сезнең белән бик кызык һәм күңелле һәм эчтәлекле. Алай да безнең менә уйнап алу теләге дә бар. Без инде гадәттә килгән кунакларыбыз белән уйнарга да яратабыз. Сез дә искәрмә булып калмассыз. Шуның өчен сезнең белән уйныйсы килә. Каршы түгелме? Юк, мин әзер. Уен бик э, катгый кырыс кагыйдәләр буенча. Булышырсыздыр бит. Булышам, әлбәттә. Э, уен-муен ясалма интеллект. Заманча уен булачак хәзер. Сезнең белән бергәлектә, Гөлдания апасы, без э, уйнаячакбыз ясалма интеллект нигезендә барлыкка китерелгән фотосурәтләр. Ул фотосурәтләр буенча сез инде театрга кагылышлы сүзләрне таба аласыз. Э, сезгә э, шундый бирем, ул да булса шушы сүзләрне э, танып алырга кирәк булачак. Төрле рәсемнәр рәвешендә тәкъдим ителә. Ә аларны сез белсәгез, димәк, сез җиңүче. Әйдәгез карап алабыз, әзер булсагыз. Әзер булсагыз, күзне йомып алыгыз әле. Сез әзер. Әйдәгез, игътибар белән карап алыйк беренче фотосурәткә. Нәрсә күрәсез? Әйдәгез, сез тасвирлама бирсәгез дә була. Бәлкем бу Әлдеремештән Әлмәндәр. Юк, без э, Гөлдәния апасы, без сорый алабыз. Бу Әлдеремештән Әлмәндәрме? Әлмәндәрме? Рәдиф абыйсы, рәхмәт. Э, бу балны мин сиңа бүләк итәм. Рәхмәт. Миңа жәл түгел. Э, шуның өчен аңлап алу өчен дә менә әзрәк теге бераз тренировка булды бу. Әйдә, киләсе рәсемне, фотосурәтне карап алыйк әле. Монда нәрсә яшердек микән? Дөресрәге, нейросеть дигәнне. Ясалма Бу шулай интеллект. Барсы да театр белән кагылышлы, шулай Әйе, бит? бу барлык э, фотографияләр, фотосурәтләр барысы да, әлбәттә, театр дөньясыннан. Так, балалар, кыш көне. Әйе. Зәңгәр төстәге киемнәр. Зәңгәр шәл. Бәлкем, зәңгәр Шулай җиңел булдымы? Искиткеч, искиткеч. Менә мин сиңа э, ишарә ясадым, син отып алдың. Рәхмәт. Тагын бармы безнең фотосурәтләр? Әлбәттә. Монсы бик җиңел. Монсы бик җиңел. Җавапны э, аңладым. Яңа спектакль Сициту дип әйтер идем дә инде, анда костюмнары да шундый. Әмма дә ләкин ул ул түгел, чөнки сез әле аны карамаган, мин дә. Нишләп? Мин без белмибез. Мин мин беләм бу җавапны. Аңладым, ни? Курчаклар, ә курчак туе. Курч. Бик э, авыр да булмаган икән, бар тик э, уйларга гына кирәк. Әйе. Тормышта да шулай. Дәвам итәбез, тагын берничә фотосурәт. Ә, бетте безнең, әйме? Ярый, миңа үземә дә шуның хәтле кызык булып китте, хәтта хәтта мин дә синең белән бергәлектә ничектер теге э, уенга кереп киттем. Э, уен ошагандыр бит? Әйе, бик. Точно? Точно. Ярар. Яңгыр гына шундый ниндидер күңелгә үзенчәле хисләр тойдырды. Кертте дә шуңа күрә әзрәк теге э, хисләрне баетып әйтеп булмый, чөнки күңел тынычланып китте. Ә, мин э, күңел тынычланыр иде ул, әгәр дә менә безнең өстебезгә хәзер чатырдан тамып торса, бигрәк тә тыныч булыр идек. Юеш ике кеше диванда утырып торалар, нәрсәдер театр турында әңгәмә коралар. Ярый, рәхмәт бик зур. Дөрестән дә Гөлдания апасы, син бик кызыклы кеше, мин сине сәләттән дә бик күптәннән беләм һәм инде әлбәттә менә шул театр юлына кереп китүе дә бик тә шатландыра. Рәхмәт бик зур. Театрларда күрешергә насыйп булсын. Әйе, ә театр ул яктылыкка, нурга илтә диләр. Гөлдания апасына бик зур рәхмәт. Миңа калса, театр турында бик озак сөйләшергә була һәм инде бу әңгәмә бераз бәлкем сузылгандыр, алай да театр турында нишләп сөйләшмәскә димме? Аеруча җанлы сәләттә. Ә без дәвам итәбез. Безнең әле тагын килеп тора сездән комментарийлар. Әйдәгез, берничә комментарийны укып алыйк. Крутой Илья дип язганнар һәм инде өстәп Крутая Настя. Бу инде безнең кунаклар турында сүз бара. Дәвам итәбез. Медиа Биләр форумында форумына кайнар сәламнәр язып җибәргән Булат Чепеков. Булат, сиңа да кайнар сәлам бездән. Полина Смирнова яза. Интересные гости. Урыс хәрефләре белән урысча язган. Алай да кызыклы кунаклар. Әлбәттә, бу инде безнең Настя, Илья һәм Гөлдания апасы турында сүз бара. Зөһрә бик актуаль сорауларны кузгаткан. Биләрдә яңгыр явамы? Егетләр, кызлар ничегрәк? Менә Габдулла Тукайның э, әсәрләрендәге кебек, вакытында җил исә, вакытында яңгыр ява, вакытында менә хәзер тынып калды әле. Э, кыскасы, э, һәр вакытта да үзгәреп тора. Киләсе Фаил язган. Фаил абыегыз язган бер комментарий бар монда. Рәдиф абый, сез телебез өчен зур өлеш кертәсез дигән. Рәхмәт бик зур, монда сарказм юктыр дип ышанып калам. Рәхмәт бик зур, дөрестән дә бик актив булдыгыз бүген. Һәм инде безнең әле тагын бер кызыклы сәхифә бар. Ул сәхифәгә дә без килеп җиттек. Иҗади кунак. Бүген бездә э, һәм инде сезнең алдыгызда чыгыш ясаячак билге калган, э, билге каган э, аланының билге каган аланыннан Алисә Әхмәтшина. Әйдәгез әле аны каршы алыйк. Алисә, исәннәрмесез? Әйдәгез, җыр белән башлап җибәрик. They all been said before, you know. So why don't we just play and pretend like we're not scared of what is coming next, or scared of having nothing left? Look down, get me wrong, I know there is no tomorrow. All I ask is if this is my last night with you. Hold me like I'm more than just a friend. Give me a memory I can use. Take me by the hand while we do what love is do. Imagine how this ends. So what if I never love again? I don't need your honestly. It's already in your eyes, and I'm sure my eyes they speak for me. No one knows me like you do, and since you're the only one that matters to me, who do I run to? Look down, get me wrong. I know there is no tomorrow. All I ask is if this is my last Алисә, рәхмәт бик зур. Менә э, монда ниндидер инглиз җырыннан әле тагын да Зәңгәр томан дигән җырлар искә төште, үзебезнең татар җыры. Рәхмәт бик зур, әле бик күп матур җырларны сездән ишетергә насыйп булсын. Ә инде хөрмәтле э, безнең тыңлаучыларыбыз, бик күп э, хатлар килеп тора, дөресрәге комментарийлар килеп тора һәм инде шулай ук аларны укып китәсебез килә. Тагын менә өстәмә бер Комментарий. Җәүдәт абый үзе язып калдырган. Сәлам, Сәләт, сәлам, Биләр, сәлам, Рәдиф дигән. Җәүдәт абый, сезгә дә Биләрдән кайнар сәламнәребезне җиткерәбез һәм инде әйдәгез әле, егетләр, кызлар, Җәүдәт абыйга кайнар сәлам! Кәефләребез әйбәт, Аллага шөкер һәм инде э, хөрмәтле безнең э, карап торучы тамашачыларыбыз бик дөрестән дә матур Һәм инде күңелле шундый э, тыныч кичәләребезнең берсе, шундый чыгарылышларыбызның берсе. Рәхмәт сезгә бик зур игътибарыгыз өчен. Бер-берегезне яратып, сәләтне яратып яшәгез. Ә без э, медиа үзәк белән бергәлектә сезгә бик матур шундый хатирәле фотографияләр э, бүләк итәбез. Һәм мин шәхсән үзем Рәдиф Әхмәдиев сезнең белән вакытлыча гына булса да саубуллашып калам. Исән-имин булыгыз, сәләтле булыгыз.